Başımны салып күкрәгеңә, тыңлар идем йөрәк тибешен. Алым агачның пешкән алмасыдай, син бит минем татлы җимешем. Рәхмәтлемен синең булганыңа, ягымлы яр булып туганыңа. Җылы назың, тәмле телең өчен. Бу дөньяда син бит минем иң якын кешем. Сиңа булган кайнар мәхәббәтем яшәр өчен миңа көч бирә. Бер кем белми алда ни буласын. Бу тормышта шөкер без бергә. Шундый матур шигъри юллар белән башлап, чын күңелдән хат язасым килә. Әлеге хатны яраткан тормыш иптәшем, Урта Терешка авылында гомер кичерүче Ягудина Наҗия Абдулхак кызына багышлыйм, дип башлаган сезнең музыкаль бәйрәм иртәсен яраткан җан юлдашыгыз Рафат Бариевич. Бердән-берем минем бик җаваплы кеше. Тыңлый, аңлый, бар мәсьәләләрне дә хәл итә, киңәш, эш белән дә ярдәм итә белә. Кечкенәдән үк мәктәптә лидер була. Бары тик 5ле билгеләренә генә укый. Уңышлы тәмамлап, 1978 елда Ульяновск фармацевтика училищесына укырга керә. 1980 елда аны тәмамлап, кулына дипломын ала. Һәм яшь белгеч шул елда ук 35 номерлы даруханәдә үз төбәгебездә фармацевт буларак хезмәт юлын башлап җибәрә. 1983 елда безгә күкләрдән никах иңеп, гаиләбез корылды. Олы бәхетебез булып 2 елдан соң беренче нәсел дәвамчыбыз улыбыз Ленар туды. 1988 елны кеше улыбыз Радикта дөньяга аваз салды. Гомер үтеп, алар да мәктәпне тәмамлап, Ульяновск шәһәренең уку йортларына укырга керделәр. Яраткан хатыным 2006 елдан бирле Терешка шикләнгән җаваплылык оешмасы җитәкчесе буларак эшен башлады. Аннары Ягудин крестьян фермерлык хуҗалыгында исәпче вазифаларын үтәп килде. Алардан башка ул иҗтимагый эштән дә читтә тормый. Район депутаты буларак та сайланды. Әйтергә кирәк, ул авылдашларына да күп төрле мөрәҗәгать иткән сораулары белән ярдәм итә. Юридик яктан булсынмы, субсидия сораулары булсынмы, хәлләреннән килгәнчә булышырга ашыга. Шуңа да аны авылда гына түгел, районда да хөрмәт итәләр. 2 улыбыз безгә иң олы байлыкларыбыз, оныкларыбыз Султан, Ислам һәм Булатикны бүләк иттеләр. Бүген синең генә түгел, ә инде гомумән гаиләбезнең дә олы бәйрәме. Бүген барыбыз бергә синең юбилееңне каршылыйбыз. Сиңа ничә яшьләр генә тулса да, минем өчен тәүге тапкыр күргән яшь кыз сыман матур күренәсең. Мин сине элеккечә үк, әллә инде аннан да көчлерәк яратам. Рәхмәт сиңа тулы тормышым, газиз улларым, сөекле оныкларым өчен. Бәхетле бул. Син бәхетле булсаң, без дә бәхетле булып яшәрбез. Ярый әле син бар җаным, изге кешем, кадерлем. Бергә гомер кичеп яшик, яктыртып йөрәк хисен. Тупланганнар еллар тәҗрибәсе, сырлар булып синең йөзеңә. Озын гомер, сәламәтлек насыйп итсен Ходай үзеңә. Сөйкемле карашың кояшка тең, бар тормышны нурга күмәсең. Бу дөньяның барлык хикмәтләрен бары тик син генә беләсең. Син бит минем җаным, бердән-берем парым, тиңдәш безгә парлы ак кышлар. Тагын бик күп еллар бергә булсын юллар, аермасын берүк язмышлар. Янәшәмдә синне тою җитә, аңлар өчен олы бәхетне. Минем күңел канат кагып яши, синең белән мин бик бәхетле. Хөрмәтле Наҗия Абдулхаковна, юбилеегыз хөрмәтенә тормыш иптәшегез махсус җыр да сайлаган. Аны тыңларга чакырып калабыз. Гомер бит ул ике килми, гомер бит ул бик кыска. Һәрбер көнгә сөенеп яшик, узмасын гомер бушка. Кайгы хәсрәтләр күрмичә, беркемне дә рәнҗетми.
görmüşe Yaşık suyunip güne Kaygı hasretler kurmuşe Bir kimini deren jitmişe Yaşık suyunip güne Miңа Худайымның язмышымның бүләге Гөмерліккә сүйгән ярым Ышанышлы терәгем Сулмасын сөйгәлебез Сагыш җилләре тимәсен Ятлар сүзе кермәсен Сулмасын сөйгәлебез Sağır jillere dimesin Yatlar söze kirmesin Gömürgeyler motor üte Parlaşıp usangına Sürelmisi yuyalıkını Yaratıktır sangına Tırmış yollar katlavlı Ağır şoklarını jiңerge Birge bulik ömürge Tırmış yollar katlavlı Ağır şoklarını jiңerge Birge bulik ömürge Birge bulik ömürge Гомере буе бар җанын, тәнен, хәлен, сөюен, вакытын безнең өчен кызганмый яшәгән фәрештә безгә 60 яшь тулды. Ышанып та җитә алмыйбыз дип башлаганнар үз язмаларын сезнең хөрмәткә Наҗия Абдулхаковна, улыгыз Ленар, киленегез Динара, улыгыз Радик, оныкларыгыз Султан, Ислам һәм Булатик. Әнкәебез бик тырыш. Үз гомерендә бар биеклекләргә дә үзенең авыр хезмәте аркылы иреште. Ике тәртипле улларын тәрбияләп үстереп, бүген әткәебез белән алар 3 оныкларын күрү бәхетенә дә ирештеләр. Газизыбыз безнең, бу дөньяда син булмасаң, без дә булмас идек. Безгә гомер бүләк иткәнең өчен олы рәхмәт белдерәбез. Гел безне уйлап, безнең өчен кайгырып яшәгәнең өчен мең рәхмәт сиңа. Әнкәебез фәрештәдәй изге күңелле. Biz аның сабырлыгына, түземлелегенә, акыл тәҗрибәсенә таң калабыз. Газизыбыз безнең, бәйрәмең көнендә иң беренчедән озын, саулыклы гомер сиңа телисебез килә. Әткәебез белән алтын, бриллиант туйларыгызга кадәр бергә барып җитегез. Кадерлебез, бер елмаеп алып, безнең җаныбызны тынычлата аласың. Әгәр күңелебездә моңзар булса, киңәшеңне биреп юатасың. Туры юл күрсәтеп, алга атлар өчен көч бирәсең. Оныкларың өчен үрнәк булып, кызганмыйча әби назы бүләк итәсең. Юбилеең белән котлап, кояштай озын гомер телибез. Һаман да безнең өчен янып яшәгән өчен рәхмәт җаныбыз. Ләкин әзрәк үзең өчен дә яшәр вакыт калдыр. Кулларыңнан синең үбеп алып, килә иңнәреңнән кочасы. Синең туган көнең хөрмәтенә күкләргә дә әзер очасы. Әниләрнең хакы бигрәк олы. Без аңлыйбыз моны сөеклем. Шуңа күрә теләкләрне эзлим иң татлысын сиңа кадерлем. Ниләр генә сиңа теләсәк тә, нидер җитми кебек тоела. Нишләп бүген газиз әнкәебез күзләреннән яшьләр коела? Син елама, матур елмай әле. Син елмайсаң җиһан шатлана. Безнең күңелләр дә сиңа карап газизыбыз нык канатлана. Гомерләрең синең озын булсын. 100дән артык яшә әнкәем. Янәшәңдә синең шуның кадәр бергә булсын иде әткәем. Хөрмәтле Наҗия Абдулхаковна, бала оныкларыгызның җылы теләкләрен дәвам итеп, алда алар сайлаган матур җыр яңгырый. Рәхәтләнеп тыңлагыз.
Безнең хактагына әни ойланасыңдыр инде, борчыласыңдыр инде син, куанасыңдыр инде. Без дип шатландың да син, без дип сагышландың. Бөтен гомереңне әни син безгә багышладың. Без дип шатландың да син, без дип сагышландың. Бөтен гомереңне әни син безгә багышладың. Икиясыңдыр инде син, иянасыңдыр инде. Төннәреңдә безне уйлап, уянасыңдыр инде. Син йолдызларның яктысы, гөлләрнең хуш ислесе. Әйбәтәниләр күпләү, юк шул синең төслесе. Син йолдызларның яктысы, гөлләрнең хуш ислесе. Әйбәтәниләр күпләү, юк шул синең төслесе. Безгә сиздермичә генә елап аласың инде. Киткән саен безгә бәхет юрап каласың инде. Аз инде аз әни сиңа рәхмәтләр әйтү генә. Син бит әни безнең өчен бер генә берәү генә. Без дип шатландың да син, без дип сагышландың. Бөтен гомереңне әни син безгә багышладың. Аз инде аз әни сиңа рәхмәтләр әйтү генә. Син бит әни безнең өчен бер генә берәү генә. Син бит әни безнең өчен бер генә берәү генә. Син бит әни безнең өчен бер генә берәү генә. Ягудина Нәҗия Абдулхак кызының 60 яшьлек юбилейлы туган көне уңаеннан иске куладка бистәсеннән кода-кодагылары Фәим Шарипҗанович һәм Мәхмүдә Шарипҗановна. Уллары Марат гаиләсе белән дә читтә калмаганнар. Иске куладка, санаторий Волжский утес, Сызрань шәһәреннән килгән бар җылы теләкләрне дә сезнең хөрмәткә укып китәм. Кода-кодагылар, алар кеше өчен бик якын туганга әвереләләр. Чөнки синең балаң аларны шулай ук әни дип якын күреп атый башлый.
Менә кодагыебыз Наҗия дә безнең өчен бик якын һәм кадерле. Ул балаларыбызны бер тигез күреп, оныкларыбызны үстерешеп, безне хөрмәтләп, аралашып яши. Гомумән, кодагыебыз аз сүзле, ләкин бик олы йөрәкле, киң күңелле кеше. Аның шул кадәр эчке дөньясы матур. Гомердә күңел рәнҗетеп авыр сүз әйтми. Бер кайчан начарлык теләп усал карамый ул. Безнең балаларның юлларын берләштергән язмышка без бик рәхмәтле. Аларга да бәхет теләп, кодагыйга олы саулык, җан тынычлыгы теләп калабыз. Туган көне белән котлап, аңа ни теләгәннәре, ни сораганнары кабул булсын иде дибез. Мөмкинлек чыккан саен ешрак аралашып гомер итик. Бәхет дигән чәчәк бигрәк назлы. Аны үстерүләр шул авыр. Тоймабызда, гомер дигәннәре үтеп китеп, артта ул калыр. Кодагыйның кайчан барып кермә, корган була тулы табыны. Юатырга сүзе дә табыла, гел тынычтай сыман бар җаны. Котлап матур юбилее белән изге теләк телибез аңа. Бирсен Раббым озын-озын гомер, җитәрлек исәнлек тә сиңа. Шаккаттырып, тирә-юндәгеләр ис китәреп гөрләп яшәле. 30-дагы сыман дөрләп янып, шәшкә булып матур яшнәле. Көнләшсеннәр дошман дигәннәре, шатлансыннар дуслар, туганнар. Синең сыман матур кешеләр ул, тик 1000 елга берәү туганнар. Кадерле Наҗия Абдулхаковна, кода-кодагыларыгыз гаиләсе сезгә олы бәхет, бетмәс тикәнмәс уңышлар теләп, бүләккә җыр юллылар. Кабул итеп алыгыз. Яшәүнең һәрбер мизгеле мәшәкать белән тулган. Яшигәле, яшен булып, бу дөньяда гомердән дә кадерлерәк берни юк. Яшигәле, яшен булып, бу дөньяда гомердән дә кадерлерәк берни юк. Дустуган белән күрешик яңартык мәхәббәтне. Яшигәле, яшен булып, бу дөньяда гомердән дә кадерлерәк берни юк. Яшигәле, яшен булып, бу дөньяда гомердән дә кадерлерәк берни юк. Яшәү бер татлы мизгел генә. Яшигәле, яшен булып, бу дөньяда гомердән дә кадерлерәк берни юк. Яшигәле, яшен булып, бу дөньяда гомердән дә кадерлерәк берни юк.
Олы яшьләргә җитеп, юбилейлар каршылаганда аеруча бер туганнар якыннарыңның янәшәсендә булуы тагы да кадерлерәк. Менә бүген сезнең янәшәгездә Наҗия Абдулхаковна, бер туган энегез Ринат, тормыш иптәше София Максутовна, уллары Риваль гаиләсе белән, кызлары Эльвира гаиләсе белән дә буласылары килә. Иске Кулатка, Ульяновск шәһәреннән килгән бар теләкләрне чәчми-түкми җиткерергә тырышырмын. Булса да була кеше тормышында туган дигән кешеләр. Туганнары да төрле була ул. Менә Наҗия апабыз киң күңелле, ылы йөрәкле, безне гел ачык йөзе, елмаючан карашы, тулы табыны белән чын күңелдән каршы алучы кешебез. Апабызга 60 тула дигәнгә без әле үзебез дә ышанып җитмибез. Чөнки күз салыгыз, ул бигрәкләр дә яшь, чибәр күренә. Апам минем улы булганга аның һәр сүзе дә гомере буе минем өчен өстен иде. Ясаган кисәтүе, биргән киңәшен дә мин рәхмәтле булып кабул иттем. Гомер барышы белән һәммәбезнең үз мәшәкатьләре булып, күрешүләр сирәгрәк булса да, барыбер күңелләр һәм йөрәкләр бергә булдылар. Мин бик шат һәм горур апам бар булуына. Бүген без сине нык назлап, кышып яратасыбыз һәм котлысыбыз килә. Бүгенге көннең бәхетен тоеп яшә. Ни теләгәнеңне Раббым бер үзе кабуллардан кылып тормышка ашырсын. Бәйрәмеңдә сиңа ихластан нык исәнлек, саулык телибез. Гаиләңдә иминлек, бәрәкәт тантана итсен. Якыннарыңның җылысын тоеп, балаларыңның игелеген күреп яшә. Якын кешебезнең туган көне. Барыбыз өчен бәйрәм. Чәчәкләр белән бер рәттән китердек теләк бәйләм. Чишмәдәй шыңлый тавышы, карашы кояш төсле, үзенечкә күңелле хатын, тик кырыш сыман көчле. Якыныбызның бүген юбилее, бар җир йөзен нурга күмгән көне. Без җыелдык аны тәбрикләргә, җылы теләкләрне җиткерергә. Тормыш мәшәкате биләп алып, онытмыйсың безнең барында. Насып итсен туган көннәреңне каршыларга бергә тагында. Синнән дә юк кадерлерәк, ягымлырак кешебез. Олы бәхеткә төренеп, яшәвеңне телибез. Кадерле Наҗия Абдулхаковна, бер туган энегезнең гаиләсе сезгә җир шарының бар якты теләкләре белән бергә матур җырда юллыйлар. Кабул итеп алыгыз. Olğanısın batırlıq, Ənniden jıyğanısın sabırlıq, Tırırsın, unğanısın, hər yaqalaq bulğanısın, Sina qarab qayrənib qalırlıq. Dünyağa nur tulğan, dünyağa jür tulğan, Tuğanıbız bizning sin tuğaş. Eydeler rahat edip, yaşa ve bıkıt edip, yanlarında senin biz bulgaş. Sıvınmasın bizning oralar, ömür köpmegine ötse de, yaşa batır bulup, yaşa matur bulup, yaşın nişelerge jitse de. Dünyaga nur tulğan, dünyaga jür tulğan, Tuğanıbız bizning sin tuğaş. Eydeler rahat edip, yaşa ve bıkıt edip, yanlarında senin biz bulgaş. Beyramını bugün kutlarga, Jıyılışıp geldik yanına, Nigine bulmasın deyişimiz her vakit, Biz tuğanlar bulup qalırga. Dünyaga nur tulğan, dünyaga jür tulğan, Tuğanıbız bizning sin tuğaş. Eydeler
yaşa ve bəxət deyib yanlarında senin biz bulağaş. Dünyaga jır tulğan tuğanыбыз bizning sen tuğaş. Eytələr rəxət deyib yaşa və bəxət deyib yanlarında senin biz bulağaş. Yanlarında senin biz bulağaş. Yaşa ve bəxət deyib yanlarında senin biz bulağaş. Qabat sizning hurmatga Najiya Abdulhakovna topshiruga qutlov xati keldi. Bu yo'li аны sizga qoyin opag'iz Xalida Bariyevna, bolalari Renat, Razaliya ham Denislam, qoyin singligiz Hamdiya Bariyevna, Ildar Abdulhakovich, balalari Liniza, Artur, Elina ham İlyas oilalari bilan yozganlar. Niler söylep kitib bulursun bizning yaqinimiz haqında. Ул dünyani bizagan, turmushni motorayta olgan, yaratgan to'g'riliqli xotin. Жанын кызганмыйча, йокысыз төннәр, тынычсыз көннәр үткәреп, тиешле тәрбия бирә алган 2 бала анасы. Үз оныкларын күкрәгенә кысып, сөеп, назлап, иркәләп яшәүче 3 онук әбисе. Шуның өстәгенә бар туганнарга карата мәрхәмәтле кардәштә. 38 ел элек ул безнең гаиләбезгә килен булып төште. Ләкин килен дип гомердә дә күрмәдек аны. Киресенчә, бер туган апабыз, сеңлебез сыман бик якын һәм кадерле кеше безгә әверелде ул. Һәр бөек ир артында шундый ук бөек хатын кыстыра диләр. Бүген энебез, абыебызның бар ирешкәне дә Наҗиябез ярдәмендә. Гаилә учагын саклап, бар эшендә дә якыныбызның уң кулы булып, ул бик матур тормыш итте. Якыныбыз, рөхсәт ит сине бу гүзәл бәйрәмең белән ихластан котларга. Җитте вакыт ял итеп, балалар, оныклар шатлыгы татырга. Гомере буе син зарлануны белмичә яши торган кеше. Бу алга таба да шулай булсын. Бар яктан да без синнән тик үрнәк кенә алып яшибез. Киләчәк көннәрең дә тынычлыкта гына узсын. Әбәлә хазалар барысы да сине уратып үтсеннәр. Март айында син туыпсың, җылы кояшка төренеп, шуңадырла кар астыннан чыккан чәчәктәй күренеп. Авыр сүзләр әйтә белми, кыенлык китермисең. Бер кайчан бер авырлыклар кемгә дә җиткермисең. Таң калабыз. Хылкың синең алтын бәясе төсле. Бигрәкләр дә булдың әле син сабыр һәм дә көчле. Алга таба бәхет телик, анысы кирәк тормышта. Өстәвенә шатлык белән бирсен Ходай уңышта. Котлы булсын, матур булсын синең гомер бәйрәмең. Кабул ит без якыннардан җыр һәм теләк бәйләмен. Хөрмәтле Наҗия Абдулхаковна, якыннарыгызның бар теләкләренә дә ихластан кушылабыз һәм сезгә бүләккә матур җыр юллыйбыз. Yazmış bizge niler sayılar yaşaralaş yılmayan min Allah'ta rahmet olup can koyun sinede ustanma yazmışından zarlanma
Гомер юлын узганда билгеле кешегә үз гаиләсе бик кадерле була. Ләкин тормыш алып барыр өчен гаиләң булуы гына җитми. Синең бер туганнарың да, танышларың да, иң мөһиме чын дусларың да булырга тиеш. Дип башлаган сезнең хөрмәткә Наҗия Абдулхаковна Иске Атлаш авылында гомер кичерүче якын дустыгыз Наҗия Латифовна Ямашева бала оныклары белән үз котлау хатын. Минем кадерле дустым бик җылы күңелле, йомшак телле, ачык йөрәкле кеше. Билгеле, чакрымнар арабызда булуы күрешүләрне сирәгәйтә, ләкин очрашкач бу иң күркәм, иң җылы мизгелләргә әверелгән вакытлар була. Наҗия белән безне эш кенә түгел, уртак караш, серләр, күңелләр бәйли. Ул артык күп белә, акыллы, тыйнак, олы тәҗрибәле шәхес. Теләсәң нинди сорау белән мөрәҗәгать итсәң дә, җавабы да табыла, киңәшен дә кызганмый. Бер сүз белән әйткәндә, минем өчен ул ерак түгел генә яшәгән иң якын туганым сыман сөекле дустым. Наҗиягә мин бик зур рәхмәт әйтер идем. Бу тормышта чын дуслык хисләрен татырга мөмкинлек бүләк иткәне өчен. Ул бик тырыш, бик уңган, бик акыллы хатын. Аны бик күп кешеләргә үрнәккә куеп булыр иде. Гаиләсе дә итагатьле, үзе дә ул күңелен кирләндермәгән зур хәрефтән кеше дияр идем. Наҗия бик ярдәмчел. Өстәвенә дус буларак, кайгымны үз кайгысы сыман, шатлыгымны үз шатлыгы сыман йөрәге аша үткәреп яши. Хәзерге заманда андый кешеләр бик сирәктер. Шуңа да мин үземне бәхетле дуслардан саныйм. Кадерлем, ихластан сиңа саулыкка теренгән озын гомер телим. Тигез, матур гомер кичереп, бала оныклар бәхетенә күмелеп яшәсәгез иде. Иманлы картлык алда кичерергә насыплар кылсын. Мөмкинлек чыккан сайын кунакка килегез. Минем ишекләр сезгә һәр вакыт ачык, күңелем сезне көтә. 60 яшь тула дустыма, исең генә бер китсен. Шулай матур гомер уза, яшәүләргә ни җитсен. Гаиләсе дә сокланырлык, балалары тәүфыклы, оныклары үсеп җитә, үзе сыман акыллы. Бүген туган көн бәйрәме, 30 диеп хис итик. Матур гомер бәйрәмеңә чәчкәләр тотып җитик. Теләкләрнең изгеләрен куш учлап җиткерәбез. Бүләк итеп бәйрәмеңә күркәм җырлар бирәбез. Хөрмәтле Наҗия Абдулхаковна, адаш дустыгыз Наҗия Латифовна теләкләрен матур җырга тергән. Аны бергәләп тыңларга чакырып калабыз. Кайдагына йөрүсәк тә, тормышта дуслар кирәк. Танышлар бик күп булса да, чын дуслар була сирәк. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Яшәү көчен кыен чакта, чын дуслар гына бирә. Бар яхшы дуслар гына синең хәлеңне белә. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Бергә булыйк, бердән булыйк,
Şırlap yaşık dostlarım, sizning bilen bir köngilli bular ömür yollarım. Kaygıda da, şadlıkta da, turmuşta dostlar gerek. Ağır şakta altın kengeş, dostlardan bula bölek. Kaygıda da, şadlıkta da, turmuşta dostlar gerek. Ağır şakta altın kengeş, dostlardan bula bölek. Ağır şakta altın kengeş, dostlardan bula bölek. Dostlardan bula bölek. Йөз сум акчаң булганчы, 100 дустың булсын дип бушка мәкалләр яңгырамый. Безгә 100 дустыбызны алмаштыра алырлык иң якын дустыбыз Нажия Абдулхак кызы Ягудина бар, дип язганнар Ульяновск шәһәреннән дустыгыз Роза Абушаева һәм Урта Терешкадан Фәрдәнә апа Шарипова. Язмыш безне бик яшьли үк нык бәйләде. Иң матур яшьлек хатирәләре Нажия белән бәйле. Аннары авылда бергә эшләргә дә туры килде. Тик гомер агышы безне төрле якка айырды. Бер-беребездән ерак яшәмәсәк тә, бары бер еш күрешеп булмый. Тик көн сайын без шалтыратышып, хәлләребезне белешеп яшибез. Кадерле дустыбыз, синдәйләр дус булу зур горурлык. Без синең гаиләңә дә сыкланып яшибез. Яраткан тормыш иптәшең Арафат Бариевич белән алга табада 3 оныкларыгызны матур гына тәрбияләшеп үстерергә насыйп булсын сезгә. Бүген туган көнеңдә теләгебез сиңа бер. Дуслык хисләребез озын-узак өзелмәсен. Гел шулай сер, шатлык, кайгыларны бүлешеп гомер итик. Саулыгың какшамасын, ирең яратып хөрмәт итсен, балаларың сиңа гел шатлык китерсен. Хәтерлисеңме, дускайым, без нинди яшьләр идек. Баскан җирдән ут чыгарып, дәртләнеп йөри идек. Үтте җүләр үсмер чаклар, матур яшьлеккә кердек. Дуслар булып калу өчен күрәсең сирен белдек. Бер кайчан бер үпкәләми яшәдек бу дөньяда. Шулай узак еллар әле торык бергә алдада. Арабызда дуслык хисе ныгыганнан-ныгысын. Бүген синең туган көндә миннән җырлар яңгырасын. Кадерле Нажия Абдулхаковна, дусларыгыз Роза апа һәм Фәрдәнә апа юллаган матур теләкләргә ихластан без дә кушылабыз. Бәхетле булып матур гомер итегез, алдагы күркәм җыр сезнең өчен яңгырый. Күндә бер көн үтеп турган көн
Шатлыклары атканы бермәбер. Тормыш рәхәтендә, саулык бәхетендә, яшигәле шулай бергә. Бәйрәм иртәгезнең матур концерт программасын якын дусларыгыз Арифуллиннар гаиләсе, Руфия тормыш иптәше Наил, кызлары Эльвира һәм Дамир, кызлары Самира, Ясмина, уллары Реналь тормыш иптәше Кристина юллаган котлау хаты тегәлләр. Урта Терешка, Сызрань, Түбән Кама шәһәрләреннән килгән бар теләкләрне дә тыңларга чакырып калабыз. Бүген якын дустыбыз Наҗия апаның гомер бәйрәме, 60 яшьлек юбилее. Син үзең үстергән чәчкәләр арасында балкып торасың. Синең сабырлыгың, ярдәмчеллегең, ышанычлы дус, киңәшче булуың сине тагын да матурлый. Синең әле менә дигән хуҗабикә, яраткан әни, алыштыргысыз әби булуың сине чын татар хатыны итә. Яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Алда күп еллар җан тынычлыгы, сәламәтлек, шатлык, куанычлар белән үрелеп барган гомереңдә халыкка хезмәт итүеңне дәвам итсәң иде. Матур язларда тугангамы, һәр вакыт синең күңелең җылылыкта, сафлыкта. Кешеләргә ярдәмчел, киң күңелле, юмарт, олы җанлы, гади, кешелекле булуың белән башкалардан аерылып торасың. Алдагы гомер юлларын озын һәм бәхетле булсын, бәхетләрең гомерле булсын. Янәшәңдә һәр вакыт тугры дусларың, ышанычлы хезмәттәшләрең, сине саклаучы да, яклаучы да ныклы гаиләң булсын. Кадерле тормыш иптәшең, ышанычлы таянышың, җан юлдашың, Рафат Бариевич белән бриллиант туйларыгызны да каршылап, онукчаларыгызның туенда да булырга сезгә язсын иде. Абдулхаковнаның шул кадәр уңганлыгына гомере буе сокланабыз. Аның шундый матур хуҗабикә булуы һәм бар эшне дә кайвакытта өлгерүенә таң калабыз. Кайчан гына килмәеп, алар тулы табын, ачык күңел, сагынган йөз белән каршы алалар. Шатлыкларда да, кайгыларда да беренче булып бүлешергә ашыгалар. Без сине кадерлебез, яратып хөрмәт итәбез һәм киләчәктә барча якыннарыңның бәхетләренә генә куанып яшәргә телибез. Акыллы да, сабыр да син, тыйнак һәм итагатьле. Гомерең буйларына сау сәламәт, булсаң иде чиксез бәхетле. Юбилеең котлы булсын, Наҗия апа. Йөзләреңдә бәхет балкысын, изге мәрхәмәтле йөрәгеңдә һич сөнмәсен кояш яктысы. Ис китмәле, гаҗәп хәл бу. Ышанасы килми һич. Бәлки бу бер шаяртудыр. Наҗия апага 60 яшь. Биреп була әле сиңа күп дигәндә 30-ны, картайтмыйча гел яшь килеш кем саклаган соң аны? Төгәл яшен бер бәрдә дә әйтә алмас яшь каны. Яшәп ятасыз бугайсыз мәңге яшьлек илендә. Шуңа күрә без телибез дуслар белән гел бергә язсын сиңа исәнлектә 100 яшеңне күрергә. Хөрмәтле Наҗия Абдулхаковна, бар якыннарыгызның изге теләкләренә кушылабыз һәм соңгы музыкаль бүләкне тыңларга чакырабыз.
Elleki